Ғабдулла Тукай, су анасы. Жәй көне. Эссе һавада мин суда кыйнам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадерле уйнагач, инде шаят бер сәгатьсез тиреләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым, куркам үзем әллә нинди, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра, тузгыган сачын тарап. Тын да алмыйча торам, куркып кына, тешне кысып. Шунда яр буендагы куе агачларга посып. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Чумды да китте. Тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кердем басмага. Җен оныткан, ахыры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин. Чаптым авылга таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны, иш чабам мин, иш чабам, ашыгам, терлим, пешәм һәм кып-кызу уттан янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Ах, харап эш, су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр, качма, качма, тукта, и карак. Ник аласың син аны, ул бит минем алтын тарак. Мин качамын, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле куркыныч, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бер вакыт. Су анасын куарга күтәрелде барча эт. Вау, да-хау, бер туктамый этләре. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Инде эш җайланды, куркудан тынычландым дидем. И явыз карчык, тарагыннан коры калдың дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым, әни, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчтен хәлне алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эченнән әллә ни. Яхшы, хуш, батты кояш. Йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде кичке һава, хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык да шык. Кемдер тәрәзәгә чиртә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп торган йокысыннан әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара тәндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә берлән? И пычагым кергери. Су анасы мин. Китер, кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең углың карак. Төшкән аның шәүләсе, мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам, Ходай дим, инде мин кайда барыйм? Һич эзлексез, шык да шык безнең тәрәзәгә кага. Ул кытычкыч сачларын чишмә төсле сугага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгачтын тынычлангач, әни, и ярышты соң мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә каймый башладым. Яисә юк дип әйберләргә тими башладым.